алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, дә аның туганнары, дуслары, якыннары, без аны искә алырга җыелыштык. Абдулфәт абыйны без бер мәктәптә укыган, бер җирлектә яшәгән кешеләр. Дә мин дә рөхсәт итсәгез бер-ике сүз әйтеп китмәкче булам. Аннан соң инде бераз Коръән аятлары укып дога кылырбыз иншаллаһ. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә кайдадыр адәм балалары бер урынга җыелсалар, анда Аллаһ Тәгалә искә алынмаса, Коръән аятлары укылмаса, ул җыелышулар хәерлеләрдән булмас, анда теләгән теләкләр дә кабуллардан булмас дигән пәйгамбәребез галәйһиссәлам. Инде без Анда, монда тагын Аллаһ Тәгаләне дә искә алдылар, җәннәтне дә искә алдылар. Аллаһның рәхмәте булсын. Без бик рәхмәтле артистларыбызга үзебезнең, чөнки алар менә соңгы елларда булса да инде шушы диннең үсешенә күпмедер дәрәҗәдә үзләреннән өлеш тә кертәләр. Чөнки анда инде мулла образлары яки башка шушы дини мәсьәләләргә кагылышлы сюжетлар инде карап барабыз.